Исәп 1-0 белән зур сәзлек файдасына командасы файдасына. Егетләр бик матур уен күрсәтәләр. Быел икенче тапкыр артистларына турнир бара. Теге ел булганы 5-се тоже. Быел 5-сендә. Чөнки 6 февральдә туган көне. Быел 60 яшь тулай. Ул 6 команда катнаша. Бөтенсе дус авыллар, дус егетләр. Аңа теге дуслык уены шикелле итеп, матур итеп, әтимискә алып, уздырып җибәргә дигән фикер белән тотынган ярыш. Бергә оештырырга сүз киткәч инде ярыш үткәргәндә бөтенесе булыштылар. Кем акчалата ярдәм итте, кем эше белән булышты. Менә Алзытау көне буе итә белән җыйда килгән ашага пешерә бөтен кешегә шупалар.